Selam dostlar. Selam. Qabatdan sizni biz selamlaymiz. Selam dostlar. Qabatdan biz sizni selamlaymiz. Şapar. Mana olay başlandırığa tiyişi güzel. Mana şulay başla. Nimendi nemeler buldu dünyada bizde. Tatarstanda gana tugul, Rossiyada gana tugul, umuman dünyamızda. Emi güzel, muzel. Robert. Ayye, Robert, ham güzel, muzel. Мен балалар бақшасында жүргенде бір тапқырда кішіні құтыртмайдым. Шоңа көре мен сиңада бірән енді шундай үпкәлісіз. Әмин құтыртта, мен құтыртадырым. Güzel, сен білесің мен енді. Фу, сен шундай шибер. Фу. Юк, тоқта сен не үшін шапкада отырасың? Бинада шапкада бұлырға ғұмымен отырға yoramay. Сен бит кішілер білән сөйлешесің. Білесің, бұл образ ішінде түгіл. Бұл бары тек менің маңда көресің, шол шешілер мене ол тегі электросібіркіге шағам. Менің мастерім шықмады. Бүгінгі менен шығашақ, мен ертегі шешімін алдыға да бары болған. Міне сізге шынды яңалықлар. Башлайбыз ма? Башлайбыз. Кеттік. Ессо. Бик тизден Qozandагы барча Edelweiss кибетләре бетереләчәк һәм алар урынында магнит дигәннәре эшли башлаячак. Магнитның хуҗалары Edelweiss биналарын 10 елга арендага алган дигән хәбәр укыдым мин. Менә шул. Димәк, моннан соң син Edelweiss-ка йөри алмаячаксың. Paket alasızmı? Yok. Serap yalanğa bulasın bunda. No yaptılar Edelweiss'ini. Paket alasın mı? Yok deyim üzümniki var. Күрсәт. Рәхмәт. Күрсәт. Бар икән дип шунда. Анда да ике пакет. Маңа хәтта пакет та кирәк түгел. Моның итәге пакет сыман үзе. Тутум-сам. Инстасамкага каршы җинаят эше ачтырмакчы булалар. Инстасамканы беләсеңме тинде? Аңа каршы җинаят эше ачмакчы булалар. Сәбәбен беләсеңме? Иштәсең киләме? Имеш яшьләр арасында инде секс һәм проституцияны пропагандалый. Шулай итеп, мәсәлән, соңгы чыккан альбомында ул 141 тапкыр акча, бабки һәм 121 тапкыр сука. 5. Дөресен әйткәндә, әйме, Роберт, мин бик андый персонажлар белән кызыксынмыйм, шуңа күрә миңа бу яңалык. Ни бар, ни юк, ни. Син Салават Фатхетдинов турында берәр хәбәр әйтсәң, мин аны игътибар белән тыңлар идем. Юк, ул бит инстасамес. Үзеңнең Instagram'ың бар мисың? Бар. Син хатын кыз мисың? В смысле, нинди сорау инде бу? Хатын кызмы? Соң инде, әлбәттә. Син үзең Instagram'га. Бәлки шулай булып чыга торгандыр да инде. Башкача? Юк, Instagram'га Инстахамка була. Шылты яма, идите попо яма. Инстахамка бит, инхтахамка. Ne dese bu? Күлмәк икән. Бу шеш. Күлмәк. Төсен инде әйтә аласың күлмәгеңне? Алтын су. Камаздан солган тент. Артыгы брезент. Газелька. Хәтерлисезме? Газелька. Газелькадан брезентны аңлагансыздыр. Шушы көннәрдәге күптән түгел Сәгуд Гарәбстанына. Моны турда көлеп әйтмиләр. Соң мин бит көлмим. Казан һәм Татарстан митрополиты Кирилл барган. Бу гомумән мондый хәл тарихта беренче тапкыр. Сәгуд Гарәбстанының вәкиленең Сәгуд Гарәбстанына баруы. Беренче тапкыр ничәндән? Чынлап та тарихта беренче тапкыр. Рәсәйдән әйме? Монда инде Татарстаннан беренче бу. Рәсәйдән түгел, по всему миру. Шул рәвешле Татарстан президентының матбугат сәркәтибе Лилия Галимова әйтүенчә, алар шулай итеп ислам диненең менә Казанда гомумән әйме ислам белән православие диннәренең менә шулай дустана мөнәсәбәттә яшәүләрен күрсәтергә теләгән икән. Менә шул. Мин монда нәрсә дип үстем инде? Шәп әйме? Шәп. Сәлам. Кочакланышып дигән итеп. Мәскәү паркларының берсендә bir акылсыз бәндә Бөек Ватан сугышы ветераны фотосына кеше имешен башкарган. Үзең аласың, әйме? Әлеге процессның фотога төшерә, соңыннан инстасында бастырып чыгара хәтта. Әлеге гамәл өчен аңа 5 елга якын төрмә яный. Менә нәрсә әйтә аласың бу акылсыз бәндә турында? Әдәпсез кешеләр хәзер бигрәк күп шул. Һәм менә андый кешеләрнең Instagram'га гомумән социаль челтәргә үтеп кереп нәрсәдер күрсәтеп сөйли алулары бигрәк тә
Ничек дип әйтим? Кызганыч, ояныч дип әйтимме? Әйе. Ал бугада балалар аякларын җылыткан вечная. Юк, минемчә бу проблема беләсезме нәрсәдән килеп чыккан? Бу балалар, гомумән бу сабый балалар, алар Бөек Ватан сугышының чын мәгънәсен әлегә кадәр аңламаган, аларга бу турыда сөйләмәгәннәр. Шуңа күрә алар менә бу мәңгелек утның нәрсә өчен кирәклеген дә, ни өчен аның янып торуын да теге ихластан аңламый булып чыкты. Менә нәрсә өчен безгә гүзәл кирәк, аңладыгызмы? Аңладыгызмы? Санкт-Петербург шәһәрендә, Опять таки шул Санкт-Петербург. Санкт-Петербург шәһәрендә торак йортның диварына Достоевскийның портреты төшерелгән була. Берникадәр вакыттан соң коммуналь хезмәтләр бу сурәтне бетереп атмаганнар, алар аның өстеннән буяп куйганнар, менә йорт нинди төстә булган, шундый ук төс белән буяп куйганнар бу портретны. Моны күреп, шушы йортта торучылар әлеге красканы үзләре алып, сөртеп, кабаттан Достоевскийның портреты күренеп торырлык итеп красканы сөртеп куйганнар. Достоевский ул мәңгелек, үлмәс бит, шуңа күрә аны чыкты да куйды. Менә бу хәбәргә синең фикерең ничегрәк, ниндирәк? Белмим, мәсәлән, нишләп менә безнең менә Тукайны менә диварга ясап куялар бит, әйме? Ясап куйганнар булды, ләкин менә безнең кеше аңгыра түгел. Безнең кеше аңгыра түгел, ул Тукайны краска белән итеп куймый. Теге Достоевскийның бар бит әле преступление и наказаниесе. Әйе. Менә җинаять кылынган, менә моның җәзасы нинди булыр икән? Иң кызыгы шул красканы өстеннән әбиләр сөртеп алган. Юк, красканы шул йортта яшәүчеләр сөртеп алганнар. Радион чыгып, үзе краскасын бетергән. Ха? Достоевскийны яратадырмы, ахырга? Ярата идем. Минем әдәбияттан 5ле. Рус әдәбиятыннан. Аннан да 5ле. Җирнең бүтәнсеннән дә бишле. Әйе. Ул бер нәрсә белмим. Элегрәк район башлыгы Сергей Миронов машинаның ташландык булуы суд аша расланырга тиеш дип белдергән иде. Киров һәм Мәскәү районнары буенча барлыгы 33 ташландык машина бар. 33. 14 автомобильнең хуҗасы табылган. Калганнарын вәссәлам. Теләсә кайда утилләштерә башлыйлар. Кирәкме менә шундый гамәл безгә, Казаныбызга? Бездә проблемалар булай да җитәрлек бит. Ул мискен машиналарга гына килеп терәлмәгән бит инде. Шулаймы? Мин беләм, гүзәл, бездә проблемалар җитәрлек, ләкин менә безгә бит менә ничек дә булса анализ ясарга кирәк менә бу яңалыкка. Biz калган яңалыкларны да... Важный юк яңалык түгел дип әйтим. Бүген 29 ноябрьдә Татарстан әләме көне билгеләп үтелә. Нинди бәйрәм бит. Нинди төсләр барсың безнең анда, әйме? Әйдә, әйтеп күрсәт, кызыл. Кызыл. Нәрсәне аңлата, әйме, кызыл? Яшел. Кызыл бу безнең ата-бабаларыбызның каны дип ишеттем мин, шулай бит инде. Шулай. Акыл. Кыскартып. Акыл һәм софлык һәм поклык. Чисталык. Яшел ул безнең тормыш дигәнне аңлата. Тормыш дәвам итә. Тормыш дәвам итә. Яшел төс гомумән ул шундый рәхәт төс бит, әйме? Менә күзгә рәхәт булып китә. Һәм ул әлбәттә динебезнең төсе. Безнең яраткан рубрикабыз операторыбыздан ишеткән, атна буе ишеткән нәрсәләр булса күргән бер яңалыгы. Казаннан бер хатын-кыз Мәскәүдә үзенең баласын 100 меңгә сатасы булган. Нигә табалар соң ул балаларны? Әгәр дә алар әни кешегә кирәк булмагач, менә мин һич кенә дә аңлый алмыйм шуны. Нигә табалар алар? Әни кешегә мин сине үтерәм дип торган очракта да нормаль акылында булган ана үз баласын сатмый бит инде. Сатмый үзе. Тынычлы. Сатмый. Бу Сөйләмәсен я бит моны яңалык. Мин китимме гүзе? Китәм була, тукта саулашам. Саулашасыз, ярый. Беләсеңме нәрсә? Саулашасы килмәй. Рәхәтиме? Табашачылар белән. Рәхәтиме? Син бүген шундый тегерне кызыклы фикерләр җиткердең. Акыллы. Һәр берсенә менә әйтәмиш, тыңларга мән рәхәт булып китте. Хәтта яңалыкларны сагына башладым. Өстәл артында утырадыр. Шаяртам, сагынмадым. Ну, син матур сөйләйсең.
Матур сайрыйсың, ая. Ярый инде Роберт bir-birimizni maqtauga ketdi atu. Какой сен мені мақтама, у мені мақтамады да бет. Вообще бір сөз айтмар, мен оны мақтап отырамын. Мақтап бір-бірімізді мақтап тінделесек. Сен шундай шәп яңалык бар алып келесің. Кет әлі онда. Ярай тараптарда саулық сен ben seni güzel hem senden Sağ olun, келесі сұрашыларға. Yo.